Тапшыруыбызның чираттагы кытлау сәламен без хөрмәтле милләттәшебез Назирова Наилә Джиганша кызына юллыйбыз. Бүген ул үзенең олы 70 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Шушы гомер тантанасы белән ихластан аны кызы Лена, оногы Регина кытлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Иң газиз, иң кадерле, иң ягымлы, иң хөрмәтле һәм гомумән бар яктан да иң булган сөекле кешебез, әнкәебез, әбекәебез. Әйтеп бетереп буламы соң инде ул әнкәй турында булган мәхәббәтне сүзләр белән? Булмый, әлбәттә. Биреп бетереп буламы соң рәхмәтләрне әнкәйләргә кылган изгелекләре өчен бүләк белән? Юк, анысын да эшләп булмый, әлбәттә. Тик барыбер кадерлебез, юбилеең көнне без сиңа йөрәк түреннән чыккан иң якты хисләребезне һәм теләкләребезне җиткерәсебез килә. Әнием, мин сине фәрештәгә тиңлим, чөнки син гел үзеңнең дугаларың, киңәшләрең һәм үгет-насихәтләрең белән безне бу тормыш юлы буйлап әйдәп барасың. Никадәр синдә көч, сабырлык, мең рәхмәт яусын барысы өчен дә үзеңә. Әни дисәм, күзгә яшьләр килә, туктатасы килә вакытны. Аптырама, әнием, һаман япь-яшь калса иде димен шул чакны. Әни дисәм, көчем, дәртем арта, шатлыгым да күбрәк тыела. Әни дисәм, балачагым кире кайткан кебек миңа тыела. 70 яшьлек юбилейга җиттең. Керде гомерләрнең көзләре, тик барыбер миңа карагандай шул ук япь-яшь әнкәй күзләре. Ашыкмалы картаерга зинһар, мәңге яшә безнең яннарда. Әнкәй дисәк, яңа мәгънә белән яши төсле безнең җаннарда. Хөрмәтле Наилә Джиганшевна, юбилеегыз мөбарәк булсын. Алда да бала оныкларыгызның хөрмәтен күреп, яшәргә насыплар кылсын. Сайраган